сыйныфыбызда быйыл инде 10-нчы сыйныф егет кызлары исәннәрмесез, кызлар, егетләр? Әйдәгез әле үзегез белән якыннанрак таныштырып китегез әле. Минем исемем Талкет, мин 54-нче гимназияның 10-нчы сыйныфында укыйм. Минем исемем Элина, мен 54-нче гимназияның 10-нчы А сыйныфында укыйм. Benim ismim Emir, men 54-nче гимназияның 10-нчы А сыйныфында укыйм. Benim ismim Danis, men 54-nче гимназияның 10-нчы А сыйныфында укыйм. Демәк, чын күңелдән тәбриклибез сезне, кызлар, егетләр, шушы яңа уку елы башлану белән. Сез инде чынлап торып, яңа көчләр туплап, әмма җәйге каникуллардан соң укырга керешеп киткәнсездер дип әйтик. Ничек сезгә беренче уку көннәре авыр булмадымы? Еләшеп киләсезме инде? Минем өчен җиңел. Мин бу уку елында тырышырмын дип уйлыйм дип әйтәм. Үз фәннәрем буенча химия, биология әзерләнәм, тырышам. Һәм каникулларда мин бик күп ял иттем. Һәм тәмамлыйм укуны. Әйе. Тырышам. Ә сез, кызлар, егетләр? Әйе. Һәм менә сезнең бит әле тагын бер яңалыгыз бар, әйбез, сез 10-нчы сыйныфлар аерым бүленеш буенча укый башлаячаксыз. Хәзер кайсы бер фәннәргә аерым игътибар биреп дип әйтик. Менә ниндирәк фәннәр белән сез тагын да ныграк танышачаксыз менә әлеге уку елында? Җәмгыять фәннәре, право, экономика. Шул яңа фәннәр белән, Математика. шул фәннәргә кереп китеп танышырбыз. Демәк, сез 10-нчы сыйныфта шулай бит, озакламый ЕГЭ фәннәре, ЕГЭлар килеп җитәчәк, безнең шулай бит имтиханнар дип әйтик. Сез шушы 2 ел эчендә әйбәтләп тырышып укып ала бирсә, экзаменнар бирергә дип торасыз инде, шулай бит? Менә киләчәктә нинди һөнәр сайларсыз микән? Әле уйладыгызмы бу турда? Кем булырга җыенасыз? Стоматолог буласың. Аха, сез, егетләр, кызлар? Юрист. Тәрҗемәче. Инженер ялаган. Аха, инженер буласың килә бит. Ярар, егетләр, кызлар. Һәм без менә шушы гимн яңрату быелгы уку елының яңалыклары турында сөйләшә башлаган идек. Ничек сезгә менә бүген тәүге тапкыр сезнең мәктәбегездә гимн яңрады бит? Менә ниндирәк хис кичерешләр булды сездә? Уртаклашыгыз әле безнең белән. Һәр понедельник без флаг күтәрә башлыйбыз. Аннан һәр шимбә флагны 8-ләргә, 7-ләргә шул классларга бирә башлыйбыз. Түбән классларга тапшыра барасыз, әйме? Әйдәгез менә бу флагны да күрсәтеп узыйк әле. Менә шушы флаг ул, әйме? Һәм бүген нәкъ менә сезнең сыйныф күтәрдеме? 9-нчы сыйныфлар күтәрде. Аха, яхшы. Ярар, егетләр, кызлар, сезгә уңышлар телибез, ярыймы? Тырышып белем алыгыз, армый талмый укыгыз, һәм киләчәктә шушы менә үзегез сайлап алган экзаменнарыгызны исән-сау тапшырырга насыйп булсын, һәм үзегез теләгән уку йортларына керергә насыйп булсын.